Игілік, ярдәм, хайрия. Бу сүзләрне соңгы вакытта еш ишетә башладык. Чөнки Казанда һәм Татарстан районнарында әледән-әле кеше приюты дип аталган үзәкләр ачыла. Әлеге үзәкләр тулысынча мохтаҗларга ярдәм итәргә теләүче игелекле кешеләр ярдәме белән эшли. Изге Рамазан ае башланган көнне башкалар язмышына битараф булмаган игелекле хайриячеләр эше белән таныштырырга булдык. Кеше приютыннан Мөршидә Җихан репортажы. Казан шәһәренең Борхан Шаһиди урамында урнашкан кеше приюты үзәге мохтаҗлар һәм аларга ярдәм итәргә теләүче кешеләр өчен яхшы таныш. Монда киендерәләр дә, кунып чыгарга да урын бирәләр, ә иң мөһиме ашау ягы да җайга салынган. Әнә шушында алар үзләрен бәхет капкасын ачып кергәндәй хис итә. Спас районының Тукай авылында туган Зөфәр Галиев кеше приютын оештыручыларга рәхмәт укый. Язмыш, минем паспорт документлар пенсияга әле чыккан юк. Пенсия ала башламадым. 7 ел менә. Шулай яшәргә туры килә. Кайнар аш исе тирә-юньгә таралган. Аш бүлүче Лилия ханым тәкъдим иткәч, ризыктан өстен булып булмый дип мин дә баш тартмадым. Бүген мохтаҗларга менә шундый тавык ашы пешергәннәр. Хәзер мин аны кабып карыйм әле. Бик тәмле. Әнә әйтеп торалар. Бик тәмле пешергәннәр. Шушылай 10-нан сәгать 12-гә кадәр ашаталар һәм төштән соң сәгать 3-тән 6-га кадәр икенче тапкыр килеп ашарга мөмкин. Урам ашханәсе булгач салкынча, әмма бу мәсьәләне дә хәл итәргә җыйналар. Бүген кеше приюты үзәгенә индивидуаль торак төзүчеләр ассоциациясе вәкилләре килде. Тагын 7 павильон минимум кирәк инде монда эшләргә. Һәм шулай ук менә бу алгы якта кайда алар утырып ашыйлар. Монда тоже кыш көне мин тоже килгән идем. Кыш көне бигрәк тә салкын утырып ашарга. Менә бу алгы ягында мотор иттереп, җылытып, кышка кадәр куярга дигән план куелды инде. 2018 елда биредә җыйнак кына кич кунып чыгу өчен биналар төзеп куелган. Әмма алар елдан-ел искерә. Тиздән Ильяс Гыймадов җитәкчелегендә әнә шушындый яңа идәннәре җылытылган биналар төзелә. Биредә сукбайлыкка чыккан мохтаҗ кешеләр өчен чәч тарашханә дә, мунча да, кер юу мөмкинлеге дә булдырылган. Барлыгы 4 юнәлештә эш алып барыла. Сукбайлыкка чыгучыларны үзәккә китерү, тернәкләндерү, ашату, кич кундырып чыгару, эшкә урнаштыру. Үзәк ачылганнан бирле кемнәр нинди генә язмышлы кешеләр булып китмәгән биредә. Кайсылары эшли башлагач гаиләсенә кайтты, кайберләре монда үз парын табып, гаилә корды дип сөйләде кеше приюты проектын оештыручы Азат Гайнетдинов. Кешеләр может уйлардыр, монда сукбайларга дип безнең монда 90% bu bizning pensioner abilarimiz, babaylarimiz. Pensiyalari kichkina, agarda ul даже вот 10 ming pensiya olsa, 12 ming pensiya olsa, anarga nechik вот kvarplatlыга түләргә кирәк. Ашарына, даруына нәрсә калганыңда. Алар яшермиләр, әйтәләр, кайсы берләр әйтә, алдан сезгә килергә яладыр йөртиләр. Ә хәзер инде иләштектеләр, киләләр. Азат Гайнетдинов ялгыз түгел әлбәттә, аның ярдәмчеләре бар. Сәламәтлек һәм эш белән тәэмин итү юнәлешендә тиешле министрлыклар белән килешүләр төзелгән. Казанның хәләл тукландыру оешмаларының күбесе ашатуда ярдәм итә. Диния нәзарәте белән тыгыз элемтәдә эшлиләр. Бүген махсус ураза тотучыларга ифтар ризыгы бирелә. Аны ланчбоксларда төштән соң сәгать 4-тә бирә башлыйлар. Шунысы да игътибарга лаек, кеше приюты үзәкләре районнарда да ачыла. Безнең районнарда инде сыңарың гына әле бу районда ачылды, шушындай приют. Анда инде безнең яшәү урыны белән түгел, кайнар ризык тарату урыны белән бер ай буе эшли, бер ай эчендә безнең көн саен кеше килә, ашый. Шулай безнең икенче хәзер павильон төзелә. Бер-ике атнадан куябыз Питрәш районында. Питрәш районының үзәк мәчете янында тоже шулай эшли башлаячак. Анда инде безнең тору урыны юк, кайнар ризык көн саен таратылачак. Кеше приютының тагын бер игелекле эшендә шәһәр халкы да ярдәм итә. Ул да булса кием салым китерү. Сатып алырга мөмкинлеге булмаучыларга кием тарату үзәге зур ярдәм. Монда һәр вакыт кеше бетеп тормый. Кемдер китерә, ә мохтаҗ булучылар алып китә. Кеше приютын оештыручыларның төп максаты мохтаҗларга ярдәм. Алар аны каршылыкка берни өмет итми, күңел кушуы буенча эшли. Үзләренчә мохтаҗларга өлешенә дигән көмешен табарга ярдәм итә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.